Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Бүген 13 майга туры килгән җомга иртәсендә эфирда сезнең белән мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Татар халкы тарихында җуелмас эз калдырган шәхесләребез шөкер җитәрлек. Бүген сезнең игътибарыгызга шундыйларның берсе, татарны тальян гармунлы иткән урыс Михаил Дмитриевич Вараксин турында фильм карарга тәкъдим итәбез. Моң. Сүз белән аңлатып булмаслык күңел халәте. Кешенең җаны диләр аны. Җыр-моң безгә яшәргә булыша, тормышыбызны җиңеләйтә, эчке дөньябызны чистарта, рухыбызны күтәрә. Безне юкка чыгудан шул моң саклый. Әмма без шул моңны булдыруга, аны баетуга өлеш керткәннәрнең үзләрен дә хәтердә сакларга, барлап торырга бурычлыдыр. Бүгенге сүзебез онытыла язган шундый шәхесләребезнең берсе, татарны тальян гармунлы иткән Михаил Вараксин турында. Заманында аның үзәккә үтәрлек тавышына сокланмаган кеше калмагандыр. Аны үзенеке итәр өчен гармунчылар ат бәясе түләргә дә ризалашкан дип сөйлиләр. 2017 елларда без Буа районында экспедициядә Тәүгелде авылында идек. Шул авылда безне Зинәтҗан исемле абзый белән таныштырдылар. Ул абзый вакытында дан тоткан булган авылда. Аның белән аралашкан вакытта мин аңарга төрле-төрле сораулар бирдем. Гармун уйнау үзенчәлекләре турысында, көйләр турында. Әйтәм, Зинаҗан абый, мин әйтәм, мин дә әзрәк гармун тартам. Кая гармуның дип сорагач, мин әкрен генә чехолдан тальянны чыгарып, аның кулына тоттырдым. Ул уйный башлагач, елап җибәрде. Минем алдымда 91 яшьлек бабай, бу бит җиз телле гармун дип әйтеп җибәрде. Минем янда булган гармуннар ошыймы сиңа дип, мин әйтәм, ну әйбәт инде, мин әйтәм, Зиннәтҗан абый, алып кит ул гармуннарны, миңа калдыр бу гармун. Алай булмаса, мин дә җыелган бөтен акчамны алып кит. Алып кит, миңа өч көн үләремә калса да, менә бу гармунда уйнап кала алсам, дип, шундый сүзләр белән минем каршымда ялынып, җылап утырды. Аны алдым мин. И алдым да авылга кайттым. Кайткачыннан Милехай абыйга әйтәм бит. Әйтәм, менә шулай, шулай, мәйтәм, булдым, мәйтәм, Вараксинда, мәйтәм, Милехай абый, уйнап кара әле, дип, шушы Акмалай гармунын да алып мендем мин аңа, яңасын да алып мендем. Шуны алды да уйнады инде, нине дә уйнап күрсәтте инде ул, теге Акмалай гармунын да уйнап күрсәтте инде ул. Аннан соң алып уйнады да, тальянны уйнады да, энем, җаным, сат миңа бу гармунны, ди. Бу яңасын. Яңасын алганны. Сат и бетте менә. Ну ул минем әти белән 20 ел нидә эшләгән, тимерчедә эшләгән кеше ул. Шуңа күрә мин аңа нитә алмадым, каршы килә алмадым. Дөнья гизгән татарның күңелен әсир итәрлек, җанын кузгатырлык моңны кайлардан алды икән чып-чын урыс абзые? Бу сорауга төгәл генә җавапны соңрак табачакбыз. Әмма әлегә безнең кулда гармун остасы Михаил Вараксин турында бер генә мәгълүмат та юк. Вакыт дигәнең рәхимсез дә, кырыс та. Телдән-телгә Вараксин дип йөргән ул исем татар энциклопедиясенә дә керми калган. Әле дә ярый, безнең үткәннәребезне, ташка басылганнарыбызны кадерләп, саклап торучылар бар. Безнең фондлар зур, әлбәттә, эзләргә кирәк. Бик бай фондлар. Монда нәрсә генә юк бездә. Искитмәле. Вараксин гармоны турында сорау килгәч, без әле башта аптырап киттек. Башта уйладык, бу Вараксиннар типографиясе турында сүз бара дип. Ә менә гармунчы Вараксиннар турында менә минем шәхси үзем әле ишеткәнем юк иде. Һәм шул рәвешле мин эзләнүләргә керештем. Бу фамилия яктыртылмаган дип әйтик. Менә миллият сүзлегеннән таптым мин, шуннан этәргеч булды инде. Яңадан Максим Глухов әсәренә, әсәрен табарга тагы шуннан соң. Ә бу аның булып чыкты истәлеге. Аны укый торгачтын тагын журналга, менә Казан утлары журналында аның турында татарлар тарафыннан басылган мәкаләләргә юлыктым. Татар язучысы Максим Глуховның гармун остасы турында язарга алынуының бер хикмәте бар. Аның үз әтисе дә Казанда гармун ясаучыларның берсе була. Язучының хикәяләвеннән аңлашылганча, Киров өлкәсендәге Вараксино авылының уңдырышсыз туфрагы анда яшәүче крестьяннарны тормыш итүнең башка чараларын табарга мәҗбүр итә. Безнең героебыз Михаил Вараксинның бабасы да ничарадан бичара моңарчы ишетеп кенә белгән гармун ясау эшенә алына. Тамак туйдырырлык акча эшләү җаен тапканнан соң, бу эшкә үзенең улларын да өйрәтә. Көннәрдән бер көнне аның әтисе янына Йосыф исемле татар кешесе килеп керә һәм култык астындагы гармунын татарлар җырларлык итеп үзгәртүен үтенә. Озак уйланып йөргәннән соң, ул татар авылларына чыгып китә. Оста шул рәвешле аларның җырлау һәм башкару үзенчәлекләрен күңеленә сеңдергәндер, йөрәге аша үткәргәндер. Россиядә иң күп-күп гармун төрләре, халыкчан гармун төрләре, һәрбер өяздә, һәрбер якта, һәрбер җирлектә үзенә генә хас булган гармун төрләре бүгенге көндә бар. Иң данлыклы гармуннарның берсе тарих буенча ул безнең Тула, Тула гармуннары, аннары Вятка өязендә эшләнгән менә мондый Вятка гармуннары, элек аталадыр, Вятка гармуннары, Орел өлкәсендә эшләнгән гармуннар, шулай ук безнең Идел буенда урнашкан Нижгар гармуннары бик зур дан тотканнар. Нижгардан соң дәвам итә ул, әлбәттә, Саратов гармуннары, Елецкий гармуннары, Балагоевский, Петербург гармуннары һәм Себер гармуннары. Һәрбер һәрбер төбәктә, әйе, кая гармун, кайсы төбәккә гармун килеп кергән, андагы булган көйләргә, әгәр дә анда булган мастермы ул, остамы ул, ул шул гармуннарны үзләштереп, аңарга яңа ниндидер төсмерләр кертеп, шул як өчен җырлары белән бәйле төсмерләр кертеп, үзгәртеп, гармуннарны барлыкка китергәннәр, ясаганнар һәм шушы белән безнең гармун кыйммәте менә моның белән аерыла инде ул. 14 яшендә беренче гармунын ясаган Михаил әтисенең татарларга күрсәткән игелекле эшен үз җилкәсенә алачак. Ләкин аңарга әле моңарчы әтисе йортыннан китеп, Саратовта, Тулада, Ростовта гармун ясау нечкәлекләрен үзләштерергә, хромка, венский гармуннары, баян ясарга өйрәнеп җиткәч кенә армиягә алынырга, шуннан 2 ел дәвамында империалистик сугышның ачысын-төчесен татырга һәм гражданнар сугышын кичерергә туры киләчәк. Мылтыктан гайре нәрсә тотмаган Михаил бөтен осталыгын эшкә җигеп, 1923 елда Мәскәүдә үткән беренче Бөтенсоюз күргәзмәсенә үзенең тарихка кереп калачак күп регистрлы данлыклы Вараксинын ясап өлгертә. Вараксиннар гаиләсе, алар ике төр гармун ясаган булганнар. Менә бу рус стройлы гармун, күрекне тартканда һәм җыйганда төрле тавыш чыга. Әгәр дә без бер бакасына басабыз икән, төймәсенә басабыз икән, ике тавыш чыга, менә барлыкка чыга. Ул рус стройлы гармун. Ә шулай ук татарлар белән тыгыз элемтәдә булгач, Вараксиннар татар көйләренә яраклаштырып, шулай ук Вараксин гармуннарын булдырганнар, ясаганнар. Ул гармун, әлбәттә, бүгенге көндә шулай ук уйнала. Менә. Бүгенге көндә Вараксин гармуны менә мондый күбрәк вариантта кулланыла. Бу гармун моңарга караганда уйнарга да җайлырак һәм татар көйләре моңарга күбрәк ята. Регистр белән бөтен студия эшли алмый. Регистрның технологиясе аның бик четерекле. Яхшы итеп эшләмәсәң, аннан һава йөри, ул гармунның сыйфатын югалта. Шуңа күрә инде ул яхшы осталар гына регистр белән гармун ясый дип әйтергә әйтеп була. Сыйфат күрсәткече санала. Сыйфат күрсәткече, мин менә иске гармун килсә инде әйтәм, регистр белән ясалган икән, аның телләре яхшы. Бер ялгыз гына алтын куллы оста да әллә ни ерак китә алмый. Гармун ясау бик тә четерекле, вак һәм вакыт сорый торган эш. Моны яхшы аңлаган Михаилның Казанда үз гармуннарын күпләп җитештерә торган фабрикада үзе шикелле осталар белән кулга-кул тотышып, нәтиҗәлерәк эшлисе килгәндер. Моңарчы әртил булып эшләгән гармун осталарына нигезләнеп, Казанда 1934 елның 27 нче гыйнварында гармун фабрикасы эшли башлый. Бу инде Михаилның әтисеннән калган хыялның тормышка ашуы дигән сүз. Әмма, бөегебез Тукай әйткәнчә, бармыни бездә гомумән кеше кадерен белү? Татар гармунын ясаган останы, эшне белеп бетермәүче белгеч дигән шикаятькә таянып, фабрикадан куалар. Мин гармунсыз ни эшлим, дип, инәлеп күпме генә җаваплы кешеләрнең ишекләрен кагып карамый ул вакытта Михаил Вараксин. Ләкин ул ярдәмне алардан түгел, ә үзе дә Казан гармун фабрикасыннан план кууга каршы чыккан өчен эштән җибәрелгән икенче бер гармун остасы, Александр Сметаниннан ала. Тормыш дәвам итә, бездәй осталар да кирәк бу тормышта, дип, аның төшенкелеккә бирелгән күңелен юатып, яңадан гармун ясарга күндерә ул Вараксинны. Чыннан да кирәк икән бит аның өендә ясаган гармуннары халыкка. Әнә нинди шәхесләр килеп мактый аның Вараксиннарын. Салих Сәйдәшев үзе, күңеле булганчы Михаил ясаган гармуннарда уйнаганнан соң болай дигән, Мин очраклы гына бер сукыр татар картының синең гармуныңда өздерүенә мөкиббән китмәгән булсам, көйләр дә язмаган булыр идем. Ничекләр ясыйсың син бу гаҗәеп гармуннарыңны? Монда ди безнең ди килеп ди Салих Сәйдәшев уйныйдыр дип. Алар димәк таныш булганнар, дус Алар таныш булганнар, әйе, дус булганнар, алар таныш булганнар. Видимо, гел килеп йөргәндер инде күрәсең. Аннан ерак түгел бит инде ул ни урамы, Горький урамы хәзергә әйеме? Күрәсең, бер төрлерәк язмышка дучар ителгән кешеләр шулай бер-берсенә тартыла торгандыр. Ул чакта Сәйдәшевнең дә хәлләре Михаилныкы кебегрәк булганын без инде бүген яхшы беләбез. Композитор, Иҗатташының рухын күтәрү өчен Вараксинга Камал театрында куелган легендар Зәңгәр шәл, Казан сөлгесе кебек спектакльләрдә уйнау өчен данлыклы гармуннарын ясау эшен оештыра. Тамашачылар, бәлки, барысы да белеп тә бетермәгәндер сәхнәдә кем гармунында уйнаганнарын. Ләкин бит нәкъ менә аның инструменты, аның дусты Салих Сәйдәшевның сәнгать әсәрләрен йөрәккә үткәрергә ярдәм итә. Ә гаилә дусларыннан саналган данлыклы гармунчы Фәйзулла Туишев исә 1946 елда болай дип язып калдырган. Концертлар белән йөргәндә миннән һәрвакыт диярлек бу гармуннарыгызны ясаган оста исәнме әле дип сорыйлар. Безнең халык Вараксин гармуннарына бик тә югары бәя бирде. Гомерен татар гармуннарында уйнауга багышлаган, Федор Шаляпинны уйнап җырлаткан легендар артистның башлыча Михаил Вараксин кулы белән ясалган 150 гә якын эреле-ваклы былбыл телле гармуннары була. Мәшһүр артист аларны яратып, татар хатын-кызлары исемнәре белән атаган. Ни кызганыч, үзе киткәннән соң аларның бик азы гына музейга килеп эләгә алган. Танылган башкаручылар гына түгел, ә күңеленә гармун чене кагылган бик күпләр Бараксинлы булуны зур дәрәҗә санаган. Шундыйларның берсе Муллагали абый Һадиев. Аңа гармун остасы белән якыннан танышып, ул ясаган гармунны үзеннән үк яңартып алу бәхетен татырга туры килә. Ул Ленин бакчасы каршындагы таудан менәсең дә, урам аркылы чыккач кына таудан менәсең дә, тау өстендә аларның йортлары шунда инде. Ул йортны күптән сүткәннәр инде. Шушы тар тыкрыкта эшләнгән тальян гармуннар татар киңлегенә төшеп, бүген дә халыкка хезмәт итәләр. Ул иске йорт, шактый иске йорт, менә шунда кердек без. Мин кердем инде. Аннан соң шалтыратам, шакылдатам, шакылдатам, шуннан чыкты инде Мария апа, инде ул элек билгеле булган инде, мин белмидер идем инде. Мәйтәм, анда Вараксин мәйтәм, монда торама. Әйе, ди. Минем эчкә җылы керде инде. Таптым, әйе. Таптым. Шуннан соң аларга кердем мин. Шунда кергәченнән, ну, сөйләшә башладык инде, мәйтәм, менә шулай, шулай, менә мин шушындый гармун алып килгән идем авылдан, менә мәйтәм, шуны нитәргә кирәк, төзәтергә кирәк бит, мәйтәм. Ул аны карады, алды, нитте. Ярар, дип әйтте инде ул. Аның шул сүзе кыска инде. Ярар, булыр. Шуннан соң ул алды, шуннан аның турында сөйли иде, сөйли инде Мария апа, ул сөйләде инде. Аларның бер кызлары бар иде, аның бер этләре бар иде. Аның белән аралашкачыннан мин аның эш кешесе икәнен аңладым. Ул менә утырган вакытында бер туктамый эшләп утырадыр шунда. Мария апай сөйләп утыра, ул эшләп утыра. Аның өчен хатыны сөйлиме? Аның өчен хатыны сөйли. Аннан соң бит алар аннан соң күчтеләр. Аларга квартира бирделәр. Декабристлар урамында. Ну, мин анда берме-икеме мәртәбә булдым. Алар үзләре гадәттә җибәрәләр открытка. Приглашаем вас посетить дип. Шундый Алсын Мария апай яза инде. Зыялылар шәһәре. Әйе. Шулай итеп анда адресын язган була ул. Менә фәлән-фәлән вакытка килегез дип язадыр. Мин киләдер идем. Ул яңа квартираданга бик үк ни булмаган. Җайлы түгел. Чөнки анда бит тык-тык-тык-тык надо сугарга кирәк, әйеме? Кеше ишетә. Эшләргә кирәк, маршрут күршеләр ниткәннәрдер инде. Ә тегендә ул үзенеке үзе йорты, анда беркем бер нәрсә әйтмидер инде. Фотографиялар бар. Фотографиялар бар, әйеме? Ул фотографияларда аның мин төшердем ике, дөресен әйткәндә, менә бастырып төшердем инде. Ансын ничек риза булгандыр әле аңа. Өстәлгә куйдык та гармуннарын тезеп, өстәлдә гармуннар, ул артында басты инде аның. Аннан соң алдында әле эте бар иде, кнопка дигән. Шулар белән төшердем. Шуннан соң, аны төшергәннән соң, бераздан соң туктамай әйтәм, этсез. Этне алып куйдык. Значит, Мария апа алып торды. Аны этсез гармуннар белән төшердек. Ансы әйбәт чыкты. И аның менә шулай иттереп эшләп утырган вакытта, болай иттереп эшләп утырган вакытта төшердем. Ул миңа кызык тоелды. Вараксинлы булу вакытына ирешүчеләр аз булмагандыр дип уйларга кирәк. Белгән кешеләр Татарстанда башланып киткән Уйнагыз гармуннар фестивалендә катнашучыларның иң данлыклылары нәкъ менә Вараксинның үз кулы белән ясалган гармуннарда уйнаганын раслый. Аларны Михаил Дмитриевич үзе дә шатланып күзәткәндер дип уйларга кирәк. Димәк, гомере заяга узмаган. Данлыклы вараксиннары булганнар гармунга тормыш дәрте өстәү өчен оста эзләгәндә Айрат Харисовка килми хәлләре юк. Айрат абый, исәнмесез. Айрат абый, нинди гармун алып килдең? Сезгә менә үземнең шатлыгым белән уртаклашасым килгән иде. Айрат абый, чын Вараксин, Михаил Вараксин гармунын яхшы, яхшы табырга насыйп булды. Без дә вараксинлы татарларны шул Айрат аша таптык. Чөнки ул татар дөньясында бердән-бер диярлек гармун ясау һәм төзәтү остасы санала. Безнең бәхеткә аны татарга тальянсыз яшәргә ярамаганын аңлаган Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе Казанга махсус чакыртып алды. Безнең гармунның җаны, бөтен йөрәге әйтергә кирәк, ул инде аны телләре. Кулдан ясалган телләр инде. Элек осталар барсы да җиздән тапап, телләрне үз куллары белән ясаганнар, үзләре көйләгәннәр инде. Шуңа күрә ул төрле тональностьта булса да инде менә останың мин гармунның телен ачып карасам, әйтергә була, бу ниндирәк оста, аның кулы ябышып беткәнме бу эшкә. Михаил Вараксинның тальяннары бүген дә исән. Аларны хәзер татарлар үзләре ясый инде. Михаил шикелле үк 14 яшендә беренче гармунын ясаган Җидияр Мөхәйяровның да тальяннары, баяннары тамгалы, димәк, данлыклы. Бу могҗизалы эшкә Җидияр агадан өйрәнгән Айрат Харисовның да җиз телле тальяннары тамгалы. Шул тамгалы гармуннарның кадерен белүче, барлап торучы дамирларыбыз, шул дамирларның тальянга гашыйк укучылары бар шөкер. Димәк, татар күңеленә Вараксин дип кереп калган тальян гармун безне халык итеп тотуда һаман да үз урынын били дигән сүз. Ә безгә бу тальянның чишмә башында татар җанлы урыс Михаил Дмитриевич Вараксин торганлыгын онытмаска, һич югы ул ясаган тальян гармунына һәйкәл итеп бастырасы гына кала. Безнең кемлегебезне, ниндилегебезне искәртеп тору өчен. Үткәннәрне барлый-барлый киләчәккә барсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.